Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh muhtaram tomoshabinlarimiz. Bugungi Islom nuri topshiruvida biz Almat Islom madrasasining ishchanligini to'xtalishamiz. Ham bugungi topshiruvimizning angamadashi Almat Islom madrasasi mudiri Ismoil Hazrat Sungatulin bo'lacak. Ismoil Hazrat, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ismoil Hazrat, islom dinida ilm olish ahamiyatini to'xtalib ketsangiz edi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin va salatu vassalamu ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Albatta endi bu bek zo'r aytik mavdu, tema deb aytamiz. Chunki ilm oluv Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda aytadi: "Fa'lam annahu la ilaha illalloh." Bilgiz Alloh subhanahu va taolo annahu la ilaha illalloh, g'ibodat qilarga anardan boshqa loyiqli zot yo'q. Şuna ko'ra Qur'onga qarasak da, payg'ambarimizning hadislarına, sunnatga qarasak da har vaqt bizni dinimiz ilm olirga, ilm istarga indi ham chaqira. Şuna ko'ra bu musulmonlarning ilmli bo'luvi, chunki Qur'oni Karimda Alloh taolo shunday aytadi: "Ilm ahllari, ko'ruvchilar, ilmsizliklar o'sqirlik" deb aytadi. Shuning uchun qaysi yoqdan olsak da, dunyoviy yoqdanmi, shariat yoqdan olsakmi, umuman inson deb aytamiz, kishi deb aytamiz, u har vaqt Peygamberimiz de aytadi, mana beshikdan olib laqitga qatli ilm oluv har bir kishi uchun farz deb aytdi. Shuning uchun ilmning albatta bu balaki nashrashuvda biz ana ahamiyatini balki silabda bitira olmasmiz, lekin qisqacha aytganda mana shu ilm, Qur'on bar dunyoviy albatta ilm, bar shar'iy ilm, lekin Alloh subhanahu va taolo shu bizga shar'iy ilmni olirga farz qilgan. Ham biz bu ilm osha dunyoda da ham oxiratda inshaalloh baxtli bo'lamiz. Şuna ko'ra mana shu madrasalarning da ishlovlari, masjidlarning da ishlab keluvlari, bu bitinisida mana tizilgan kishiga ilm beruv ham uning yo'lini yengillaytuv, onlarga baxt keltira turgan, saodat keltira turgan bu dunyoda ham oxiratda da. Chunki ikkinchi bir hadisda shular keltiriladi: ilm yo'qolgan mu'minning molidir, qo'yan topsa shundan olur deydi. Shuna ko'ra ilm oluv qo'yagina bo'lsa da ilm kishi uning darajasi da zo'rroq. Qo'yagina borsag'izda Galim kişilerinin aytganda, çünkü dinimiz aytadi, alar bilan ko'proq bo'lug'iz, alar bilan ko'proq o'tirig'iz, alar bilan angima qirig'iz deb aytadi. Shunga ko'ra islomning qaysi yoqdan qarasak da, ilmning ahamiyati ham ilmning muhimligi biz ana o'zimizni anglaymiz, ham endi shu bo'lgan madrasalarimizda shogirdlarimizga da anglatırga tirishamiz. Chunki kishining turmushida eng zo'r rolni o'ynaydigan shu ilm. Çünkü Peygamberimiz sallam aytib, "El-halalu bayyinun vel-haramu bayyinun ve beynehuma umurun müştebihat." Halalda ochiq, haromda ochiq. Şunun ortasında bar şekli ayberler. Şuna ko'ra musulmon kishisi mana shunday şekli ayberlarga tushib, o'zining umrini, o'zining turmushini halak etmas uchun Alloh subhanahu va taolo bizga jiberdi. Qur'on bizga jiberdi. Payg'ambarlar mana shu to'g'ri yo'lni topib, ilm yo'lini topib, dunyoda da ham oxiratda da ertaga jannatga kirar uchun. Ismoil Hazrat, Almat Islom madrasasining tarixini ham bugungi kundagi vaziyatini bizga siylasangiz edi. Almat madrasasi Allohga shukr bugungi kunda bek danoqli. Biz endi mana o'zim shaxsan da shu madrasani tamomlab chiqqan shagird bo'laroq biz endi eng birinchilardan bo'lmasak da, lekin ikkinchi potok bo'lib keldik. Biz bu madrasaga bu endi madrasa 98-yillarda ochilgan madrasa. Biz u vaqtda hali bizning Nail Hazrat Sahibzanovlar, Jamil Hazratlar, mana u vaqtda chet eldan da bizning qo'noqlarimiz, g'arablarimiz o'qitalar edi o zamonlarda. Mana u vaqtda shulay yo'q, mana Tatnef jamg'iyatining yordami bilan mana ochilib ketgan edi u madrasalar, lekin bilasiz tarixni, u madrasa bizning masjid binosida edi. Mana osqi ilishida shunda bo'lmalar edi, shogirdlar shunda yashaylar edi, o'zimiz da shunda yashadik. Anda bizning stoloviyalar bor edi, bizning apalarimiz bor, bizning ustozlarimiz bor. Ularning qo'ybirovlari endi bugun dunyoni qoldirdi. Ul apalarimiz bizga mana qisqacha g'analarga da to'xtalib ketasim kelar. Allar bizga biz yoshgina shogirdlar, 15-16 yoshlik bolalar kelgan edik. Allar bizga o'zlarining aniylari shekilli oshirga pishirib, rizqlar pishirib, bizni irkalab, bizni yaratib, shunga ko'ra ularning qo'ybirovlari dunyoni qoldirdi. Alloh subhanahu va taolo ularning o'rinlarini jannatda qilsa edi. Qilgan izg'iliklari u vaqtdagi shogirdlarni rizqlantirib, oshatib, xizmat qo'ygan o'qituvchilarimizga da, shogirdlar, povurlarimizga da Alloh Rabbul Izza shu bugungi kundagi ularning shogirdlari xizmat etadilar rasmiy ko'lam. Şu ularning da izgiliklari shu ustozlarimizga ham apalarimizga, pishiruvchilarimizga u vaqtdagi masjidlarimizni qarab turadigan
теге хезмәт кылган һәрбер кеше мәдрәсәгә нинди үзенең хезмәтен керткән, Аллаһ субханаһу ва тааля әҗрләрен, савапларын насыйп итсен. Әйе, аннан соң инде бу мәдрәсәләр бит күп еллар шунда әйтик инде мәдрәс шушы егетләр мәдрәсәсе мәчеттә булды. Зак еллар анда укыганнан соң менә Татнефть җәмгыятеннән шундый менә фикер килде, бу реконструкция дип әйтәбез бит инде, шушы бинаны төзекләндерү һәм без әле монда да яшәдек, 3 елга якын бу бинада яшәдек. Аннан соң күчтек менә Татнефть институтына күчтек бит инде, Фахриддинда анда яшәдек. Аллаһның рәхмәте менә тиз арада менә әйтик инде ел ярым эчендә шушы бина шундый менә матур иттереп заманча бүгенге көндә шәкертләр өчен бөтен шартлар тудырылган. Монда спортзаллары да, монда ашау бүлмәләре дә, монда йокы бүлмәләре дә, уку бүлмәләре, компьютер, хәтта медпункт үзебезнеке менә бар, шуңа күрә бөтен шартлар тудырылган. Инде шушы шәкертләребез шушының кадерен белеп, хәерле гыйлем алып, менә уммәт өчен, җәмгыять өчен, ватан өчен файда китерә торган хәерле шәкертләрне тәрбияләргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. 3 каттан тора бу бина. Менә әйдәгез башлыйбыз өстән. Өстә бит инде безнең торак бүлмәләр, бу инде йоклый торган, анда аларның кроватьлары, бер бүлмәдә 3 кеше, 4 кеше, 5 кеше. Иң зурысы менә 5 кеше. Алай 4 кеше, 3 кеше, 3 кешедән яшиләр. Анда аларның тәһарәт ала торган урыннары бар, үзләренең санузеллары бар, үзләренең душевойлары бар, гысылы алырга бит. Анда һәрбер шәкерткә үзенең менә куелган шкафлары, киемнеке, аяк киемнеке, дәрес ясатырган өстәлләр, урындыклар, кроватьлар, менә бу бит инде шулай ук безнең өчен бу зур нигъмәт. Менә мондый условияларда без әле үзебез шәкерт буларак яшәп карамадык. Шуңа күрә инде монда үзара да көлешәбез дә инде мондый условияларда укыган шәкертләр иртәгә буларны ничек авылларга җибәрербез дип. Шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тааля инде тауфик бирсен инде. Булай менә беренче этаж безнең полностью торак бүлмәләре. Һәм икенче этажда безнең анда компьютер классы бар. Менә безнең элекке юк иде, ул һәм булдырдыган, Аллаһка шөкер. Аннан соң анда безнең класслар, дәрес ала торган, дәрес укый торган. Анда безнең спортзал бар. Шулай ук һәм инде күбрәк анда класслар, икенче кат безнең класслар, менә спортзал, компьютерный класс. Һәм инде әгәр дә чатырган булсак аска, анда безнең каллиграфия бүлмәсе бар. Шулай ук класслар бар, актовый зал бар. Аннан соң бүлмә тавыш яздыру студиясы бар, ул бүлмә бездә бар. Шуның өчен мәдрәсәнең тулысынча эшләр өчен беренче, икенче һәм өченче этажларда бөтен катларда шартлар белән тудырылган. Бүгенге көндә шәкертләргә кала тырышып укырга, остазларга иренмичә дәрес бирергә. Безнең өчен шатлык, менә шәкертләребезгә матур иттереп шаллыдан дип әйтик инде тиктердек костюмнар, киемнәр. Ул инде безнең элекке менә татар халкында булган безнең бабайларыбыз менә матур иттереп, озын иттереп костюмнарда йөргәннәр. Теге урысча әйткәндә стойка, воротник белән дип әйтәбез бит инде, шундыйларын тиктердек. Менә Балтачтан түбәтәләр заказат иттердек. Чөнки шәкерт икәне күренеп торсын. Менә безнең инде үзебезнең дә фикеребез шулай, һәм инде бигрәк тә менә Наил Уфат безнең Маганов, аның да менә фикере шулай, шәкертләр матур киенсеннәр, матур җирдә яшәсеннәр, чисталык яшәсеннәр. Һәм алар моннан соң чыкканнан соң да чисталык таратсыннар дип, менә шушындый әйтик инде безнең общий әйтик фикерләребез, уйларыбыз менә шулай ук Аллаһның рәхмәте яусын, аларның ярдәме белән без шәкертләребезне матур иттереп наша киендердек. Ничек иттереп матур иттереп киендергән шәкерт эшләре дә, укулары да матур булса иде. Шушы фурсаттан файдаланып әйтәсем килә, остазларыбызга да бик зур рәхмәт. Шул остазларыбыз, шушы мәдрәсәне тамамлаган шәкертләребез биредә эшлиләр. Бу әлбәттә безне сөендерә. Димәк, элекке вакытта да эшләгән остазларыбызның хезмәтләре юкка чыкмады. Менә аларның шәкертләре, менә үзем дә аларның шәкерте буларак остазларыбызга һәр вакыт без дуа кылабыз. Аллаһ субханаһу ва тааля гомерләрен бәрәкәтле кылсын, хәерле кылсын. Шушы мәдрәсәләргә заманда менә хезмәт итеп калдырдылар, ләкин бүгенгә көнгә хәтле бу мәдрәсәләр эшләп килә. Миңа хәтләшәгән директорларга да Аллаһның рәхмәтләре яусын. Һәрберсе үзенең хезмәтен кертеп калдырды. Ничек кенә булмасын, кем генә нәрсә сөйләмәсен, ләкин барыбер һәрбер мондагы эшләгән, бинадагы эшләгән эшчеләре дә, директорлар да, укытучылар да, әйтик, поварлар да, уборщицалар да безнең алар барыбер үзләренең өлешләрен дин өчен, ислам өчен, Раббыбыз өчен, пәйгамбәр өчен алар өлешләрен керттеләр. Шуңа күрә барысына да бик зур рәхмәт, ләкин бүгенге көндә менә үзегез күреп торасыз, менә мондый шартлар тудырылган, бу инде бигрәк тә безнең инициатива Татнефть җәмгыяте, бу инде Наил Ульфат улына бик зур рәхмәт. Шулай ук менә әле күптән түгел күрдегез, менә рәисебез
килеп китте. Рөстәм Нургали улына анарга аеруча зур рәхмәт, чөнки шушы республикабызның әйтик инде безгә шундый поддержка күрсәтүләре һәм без инде мәдрәсә буларак иншалла шушы рухи мәгърифәт үсешен иншалла без әйтик инде кулыбыздан килгәнчә үзебезнең өлешләребезне мәдрәсә белән иншалла республикага керттербез дип уйлыйбыз. Чөнки монда һәрбер укыган шәкерт ул каядыр имам була. Әйтик инде бәлки бөтенесе булмас имамнар, бөтенесе укытучылар булмас, ләкин шуларның ничәдер проценты барыбер дини өлкәгә китә. Һәм алар инде безнең монда адаптация узган, биредә укыган, үзебезнең әбиләре белән, бабайлары белән мәчеттә горефләрне, гадәтләрне әйтик инде мондагы кешенең менталитетын аңлаган шәкертләр киләчәктә авылларга имам булып барсалар да аларга күпкә җиңелрәк була. Чөнки бүген вазгыятны күрәсез, бүгенге таләп зур куела. Хәтта бүгенге көндә имам булып эшләргә дә аның әйтик инде шәһадәтнамәдән алып һәм башка аның процедуралары бик күп. Шуның өчен укып чыккан шәкерт биредә әле ул теге гыйлем алды да, ләкин бит әле халык белән эшли белергә кирәк. Әбиләрнең, бабайларның, халыкның, мәчеткә килгән яшьләрнең һәрберсенең әйтик инде сорауларына җавап бирергә кирәк. Ул теге бүгенге көндә интернет заманы һәм бүгенге көндә кешеләр син ниндидер бер дәлил китерсәң, ниндидер бер Кураннан аят китерсәң, яисә хадис китерсәң, алар сине капма-каршы китергә дә мөмкин. Шуңа күрә бүгенге көндә гыйлем алу һәм әйткән сүзләренә теге җаваплы булу бигрәк тә шундый вазгыятта, шундый заманда яшибез. Шуңа күрә без инде уйлыйбыз, Алла бирсә безнең шәкертләребез шушы таләпләргә туры килер дип Алла теләсә. Һәм инде мәдрәсә турында тагын нәрсә әйтәсе килә, әлбәттә инде монда әйтмичә булдырып булмый. Кызлар мәдрәсәсе дә бит әле безнең бар. Анда да безнең менә бүгенге көндә очникларыбыз 97 кызыбыз бар. Менә бүгенге көндә малайлар безнең 47 егетебез бар. Әлхәмдүлиллә, ул теге кайбер вакытны сан буенча караганда теге без инде менә шәхсән үземнең фикерем шулай сан артыннан кумыйбыз, ләкин шушы чыккан шәкертләребез 3нче курстан да 10 шәкерт чыгамы, 15 шәкерт чыгамы, иң мөһиме чыккан шәкертләребез һәрберсе әгәр дә дингә дөрес иттереп үзен әйтик инде тотышлары белән сүннәткә муафиq булган, Куранга муафиq булган һәм яши торган урынның, җирлекнең әйтик инде менә бу вазгыятны аңлый торган шәкертләрне чыгарсак, миңа калса булар иншалла динебезгә зур өлеш кертерләр Алла теләсә. Һәм инде безнең менә вечерний бүлек тә бар бит инде, кичке бүлекләребез бар. Анда безнең бүгенге көндә шул бер 350ләп кеше дәресләргә йөриләр. Бу безнең понедельник һәм среда 2 көн атнага укыйлар. Анда инде укыталар безнең шәһәребезнең имамнары, официаль булган, шәһадәтнамәле булган имамнар. Алар шу бинада безнең мәдрәсә бинасында укыйлар һәм инде мәчеттә, чөнки халык күп, урыннар җитеп бетми. Ләкин бу безне сөендерә генә. Халык күп, урыннар җитми, урындыклар җитмәсә дә, бу безне сөендерә, чөнки халык димәк дингә тартыла. Халык димәк мәчеткә килә, халык димәк иренәсе килә. Шуның өчен менә әйткәнемчә, әлбәттә һәрбер нәрсәнең мәшәкате бар, һәрбер нәрсәнең ниндидер бер уңайсыз яклары бар. Ләкин мәчетнең матурлыгы, мәдрәсәләрнең матурлыгы ул кыйммәтле булган, затлы булган интерьер яисә ниндидер бер анда кыйммәтле булган әйтик инде менә бинадагы булган бөтен әйтик җиһазлар гына түгел, безнең өчен мөһим бүгенге көндә халыкның килүе һәм мәчеткә халыкның йөрүе. Менә шу әйбер белән мәчетләребез һәм мәдрәсәләребез әйтик инде бизәкләнә халыкның килүе белән. Шуның өчен Татнефть җәмгыяте үз тарафыннан менә дингә нинди өлеш кертәләр, алар керттеләр. Һәм инде менә бу җаваплык ул безнең өстебездә бүгенге көндә мәчетләрне, мәдрәсәләрне, казыятны алып бару. Шуңа күрә Алла субханаһу ва тааля остазларыбызга да, имамларыбызга да, халкыбызга да менә бу тауфиq, hidaят, дөрес юнәлештә булу. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте бит: "Мә юридиллаһу биһи хайран юфақиху фид-дин" диде. Кемгә Аллаһ тәгалә изгелек, хәерлелек теләсә, анларга диндә аңлау бирә дип әйтте. Шуңа күрә бүген ниндидер бер дини мәсьәләләрдә, чөнки төрле фитнәле әйберләр бар. Менә теге урысча әйтмешли, обходить, умея обходить все острые углы дип әйтәбез бит. Шуңа күрә менә шундый теге хикмәт белән матур иттереп, талашмыйча, бәхәсләшмичә, яисә бәхәс булган вакытта да аны дөрес иттереп бәхәсләшү. Чөнки бәхәссез дә булмый. Ләкин шушы әйберне әдәп саклап, бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә юл куя белеп, һәм һәрбер килгән кеше мәчеткә килгән вакытта
ниндидер бер гыйлем алып, күңел тынычлыгы алып, вәгазь тыңлап, рәхәтләнеп мәчеттән чыгып китсә, һәм безгә ул бик сөенеч, чөнки китерлә бит хәдистә дә синнән килеп дуа сорасалар, син шундый иттереп дуа кылып бир, анарга аның күңеле тынычланып, рәхәтләнеп китсен ди. Шуңа күрә инде Аллаһ субханаһу ва тааля дөньяларыбызны тыныч кылсын. Менә бу илләр арасындагы булган низаклар тәмамланып, Аллаһ Раббул Изза шушы мәдрәсәләребезне саклап калырга, дәвамлы булырга насыйп итсен. Әйтелә бит инде кадры решает все дип. Бүгенге көндә үзегез күрәсез, ул бит инде мәчет мәдрәсәләрдә генә түгел, бөтен ил буенча күп урыннарда эшчеләр дә җитеп бетми. Шуңа күрә шундый ук әйбер белән менә бүгенге көндә ни өчен мәдрәсәләргә әһәмият бирәбез? Менә кызлар мәдрәсәсенә, егетләр мәдрәсәсенә. Кызлар мәдрәсәсе турында ике сүз генә әйтәсем килә. Кайбер вакытта әйтәләр инде менә кызларны нигә укытасыз? Алар бит инде каядыр кемгәдер киленнәр үстерәсез. Алар бит инде каядыр китәләр. Алар бит инде өйдә утыралар. Алар имам түгел, алар хатип түгел. Ләкин әгәр дә карый торган булса гаилә тормышына, менә бүген сез ирад буларак өйдән чыгып киттегез, көнен төнен сезнең хәләл җәфәтегә шул ук сабый белән утыра. Ул сабый белән утырган вакытта әгәр дә аның әнисе Кур'ан белмәсә, хадис белмәсә, дин белмәсә, светский образованиясы булмаса, ул балага ул әни нәрсә бирә ала. Шуңа күрә әнинең гыйлемле булуы, димәк баланың гыйлемле булуы. Шуңа күрә әниләргә биргән, кызларга биргән гыйлем ул иген түренә хәтле керә. Егетләребез күп вакытта менә бу сага хәтле килеп җитә, ләкин игә керә алмый. Шуңа күрә әниләр балалары белән алар күбрәк утыралар. Әниләребез никадәр әгәр дә акыллы, гыйлемле булса, өммәт, җәмгыять, балалар, өммәт безнең акыллы һәм иншалла истиқамәтле була. Шуңа күрә кызларыбызга менә минем фикерем, үземнең шәхсән фикерем, кызларга гыйлем бирергә кирәк, светский да булсын һәм дини да булсын. Һәм шул вакыт әйтәсем килә, Риза Фәхреддин әйтә бит, әгәр ир белән кыз өйрәнәләр икән, аларның уровеньнары бер булсын. Гыйлем дәрәҗәләре, социаль уровеньнары. Чөнки иртәгә алар берсе-берсен кимсетергә мөмкин. Син укымаган, син укыган. Хәтта алар чәй эчеп утырган вакытта да ирле хатын әгәр дә берсенең гыйлеме артык булып, берсе гыйлемсез булса, аларның общий сөйләшә торган сүзләре дә, общий интереслар да булмаячак. Бүгенге көндә телефон заманы, бүгенге көндә яшьләр аерылалар. Бүгенге көндә хатыннары килеп зарланалар, ирем төнне компьютерда танки уйнап утыра, ә менә мин китап укыйм. Безнең интересларыбыз туры килми, хәзрәт, безгә нишләргә, без аерылышабыз дип. Менә бүгенге көндә үзегез күреп торасыз. Монда бит инде яшерен батырын түгел, яшьләрнең аерылулары да. Икесе дә мәдрәсә бетергән, икесе дә гыйлемле. Ә нишләптер үзара татулык, үзара ниндидер бер килешү, фикер, бер-берсенә юл куя белү юк дигән. Шуңа күрә ират үзенең психологиясын, хатын-кыз үзенең психологиясын, һәм ират хатын-кызныкын, хатын-кыз иратныкын белсә, күпкә гаиләләребез ныклы булыр иде. Инде бу бәлки мәдрәсә темасыннан читкәрәк китәбездер, ләкин шуңа карамастан мин әйтәсем килә, бүген кызларыбызга, егетләребезгә фикъ та бирәбез, әдәп та бирәбез, әхлак та бирәбез, Кур'ан да бирәбез, хафизалар чыгарабыз, ләкин гаиләдә матур итеп яши алмыйлар. Шуңа күрә менә безнең фикеребез мәдрәсәләргә дә менә бу семейный право, семейный әйберләрне шәкертләргә дә, кызларга да һәм малларга да кертергә менә шундый исәбебез бар. Гаиләви яктан да алар бүгенге көндә менә мәдрәсәне бетергән шәкерт гадәттә яисә укырга китә, яисә өйләнә. Кызлар да шулай, яисә алар кияүгә чыгалар, яисә дәлше укыйлар. Шуңа күрә менә бу мәдрәсәне бетерүгә ниндидер бер самостоятельность булырга, ниндидер бер һөнәр алырга, ниндидер бер гаиләгә яраклы бала булып чыгулары безнең өчен бик мөһим. Шуңа күрә безнең бит инде 9нчы класстан соң киләләр, кызлар да, маллар да, һәм 11дән. Менә 9нчы класстан соң кемнәр биргә киләләр, без аларга 10, 11, 12 вечерка булганга күрә 3 ел укытабыз. Алар инде мәдрәсәнең дипломы белән бер рәттән 11нчы класстың аттестатын да алып чыгалар иншалла. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шуның белән бүгенге әзерләнгән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе чыгышларга кадәр сау-сәламәт булыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.